Hayırlı kün muhterem cemaat. Sентябрьнең соңгы көнендә сезнең белән туры эфирда мин Миңназым Сәфәров булырмын. Иң элек әлеге көнгә туры килгән кайбер тарихи вакыйгаларга күз салып китик. Бүген бөтен җир шарында халыкара диңгез көнен билгеләп үтәләр. Диңгезне барыбыз да ярата, ләкин аның суы һәрвакыт чиста булып калсын. Ул сулыклардагы табигый байлыклар юкка чыкмасын, андагы тереклек зыян күрмәсен өчен Берләшкән Милләтләр Оешмасы шундый махсус көн игълан иткән. Әлеге оешма раславынча, соңгы 100 ел эчендә генә дә кайбер диңгез балыкларының 90% тотылып беткән. Ә диңгез һәм океан суларына ел саен 21 миллион баррель нефть түгелә икән. 30 сентябрьдә тагын бер халыкара көн, тәрҗемә көне билгеләп үтелә. Табигать адәм балаларын төрле буйсынлы, төрле холыклы гына түгел, төрле телдә сөйләшә торган итеп тә яраткан. Аларның бер-берләрен аңлашып, үзара хезмәттәшлек итеп яшәүләренә бары тик тәрҗемә аша гына ирешеп буладыр. Үз заманында тәрҗемәчеләрне Александр Сергеевич Пушкин алгарышка илтә торган почта атларына тиңләгән. Бүген Россиядә интернет көнен билгеләп үтәләр. Бәбиләрдән башлап әбиләргә кадәр утыра торган бу челтәрнең кеше психикасына зыяны турында күп сөйләнсә дә, ансыз бүген күпләребез тормышны күз алдына да китерә алмас иде. Белгечләр ышандыруынча, бүген интернет челтәреннән бер Россиядә генә дә 90 миллион кулланучы файдалана икән. Күптән түгел генә Казанда милләт җыенының пленар утырышы булып узды. Россиянең 70 төбәгеннән җыелган 500 милләттәшебез тиздән 15 октябрьдә башланып китәчәк җан исәптә татар дигән исем астына тупланырбызмы, әллә бүлгәләнеп бетерербезме дигән сорауга җавап бирергә тырышты. Трибунага чыгучылар арасында, милләттәшләребез арасында табигыйга әйләнеп баручы катнашниклар проблемасы да күтәрелде. Әйе, башка халыкларга туфрак булмас өчен күп көч түгәргә, күп белергә һәм милли тәрбия дигән төшенчәне сеңдереп үсәргә кирәк. Шундый вазгыятьтә дә татарлыкларын саклап кала алган милләттәшләребез турында безнең каналдагы тел ачкыч тапшыруын күпләрегез яратып карыйдыр дип беләбез. Бүген сезнең игътибарыгызга җырчы Альбина Кармышева турындагы язманы тәкъдим итәбез. Söykle eşyauladım, bayal aşk kaldı deyip, izge şefkatli anabız, merhametli ilcalay. İzge şefkatli anabız, merhametli İljalay. Әфәрин, ой, Альбина, син бит катнаш гаиләдән, синең әтиең татар булса да, әниең, хәтта әниең дә синең катнаш гаилә, ишләтә катнаш гаилә булып чыга. Әниең украин һәм рус милләтеннән, әйме? Менә шушындый катнаш гаиләдә үсеп, шушылай матур иттереп мөнәҗәтләр җырларга каян өйрәндең? Альфия, дөресен әйттең, мин катнаш гаиләдән булуыма карамастан, әтием татар, әнием рус, украин милләтеннән, мин инде горурланып әйтәм, татарча сөйләшәм, татарча җырлыйм. Инде мин 18 яшыма кадәр Мордовиядә яшәдем. Анда инде мин мәдәният һәм сәнгать училищесын тәмамладым. Һәм дә инде Казанга без ансамбль белән гастрольләргә килгәчтен, мин инде Казанга гашыйк булдым. Мин инде белән таныштырды Ремзил Абыйвалиев, танылган журналист. Мин инде Мингалабига шулай ук гашыйк булдым бер күрүдә. Мин инде аңладым, бу минем кеше. Ул миңа әйтә, авазларны дөрес әйтмисең, менә кыны дөрес иттереп әйт, ңаны дөрес иттереп әйт. Инде иң беренчедән аның максаты нинди иде? Мине кешегә күрсәтергә. Карагыз әле, менә бу бит инде катнаш гаиләдән бала. Карагыз, нинди матур татарча сөйләшә, нинди матур татарча җырлый. Инде ул Казан сөлгесен беләсез инде татар халык җырын. Сибилә Чәчәк, инде соңыннан инде Габдулла Тукай сүзләренә көзге җилләр мөнәҗәтне өйрәндек. Һәм инде ул мине Казахстанга, Уральский шәһәренә Габдулла Тукайның памятнигын ачканда, шул җырны без зур залда җырладык. Мин әле уйлап куйдым. Димәк, син Казанга гашыйк булып килгәнсең. Синең бит әбиең шулай ук җырчы. Ул шундый данлыклы Пятницкий хорында җырлаган кеше, әйме? Мен әйтәм, әбисе юлыннан ни өчен Мәскәүгә китмәде икән бу кыз бала?
Минем бит ничек әйткәндә, русча әйткәндә татарская кровь течет. Татар каны миндә действительно ул бик каты дип әйтер идем мин. Чөнки хәтта минем әни дә аңа әтием Итальянда беренче мәхәббәтләрне, Идел бит уй, сыңыннан күбәләк, ай былбылым, җомга киләрен көн сайын уйнап ята. Көн сайын әни ул җырларны яттан белә. Урыс бит инде әни. Ул җырларны белә һәм инде ул аңа уйный шул киләрне. Инде мин бит инде аны гомер буе ишеткән бала. Минем дә шулай ук әтигә кушылып җырлый идем. Шулай ук җырлыйсым килде. И әни бер дә каршы килмәде. Анын инде ул минем киләчәкне дә ул Казанда күргән. И дөрес юл миңа әни күрсәтте. Альбина, гаиләгез белән таныштырып узыгыз әле. Без 4 бала 90-нчы елларда бик авыр яшәдек. Минем әни укытучы, аңа инде үзегез беләсез нинди авыр еллар булды. Әти ул вакытта аварияга эләкте. Бик авыр яшәдек без. Безгә бик күп кеше ярдәм итте. Хәтта инде миңа бер кайчан да үземә әйбер дә алганнар булмады. Чөнки минем 2 апа, Аня белән Ася, аның берсен инде Асия әбием хөрмәтенә исем куштырдылар. Икенчесен инде икенче әбием Ростов өлкәсеннән Анна Шматко, аның хөрмәтенә исем куштырдылар. Алар икесе дә двойняшкалар. Мин инде 3нче бала тудым и миңа инде бер кайчан да кием дә булмады. Но беләсезме, ул авырлыклар мине ныгытты. Инде апаларым берсе домохозяйка, икенчесе программист Уфада яши, менә беренчесе инде Саранский шәһәрендә, минем братишка Алгис Улсаров шәһәрендә хезмәт итә, ул военный, һәм инде әни укытучы, әти минем водитель. Альбина, син бик матур иттереп татарча сөйләшәсең, тырышасың, гел татарча сөйләшергә. Гаилә ишендә татар һәм украин телләрендә сөйләшү булдымы? Аны хаманда минем әни Доню ди миңа, Доню. Күбесенчә русча сөйләштек инде без. Но мин бит инде татар авылында туган бала. Минем әнинең дә бөтен иптәш кызлары татар, бөтенесе. Шуңа күрә барыбер мингел татар сүзләрен ишеткән бала, мәктәптә укыдым, но кызганычка каршы минем апаларым факультатив татар телен сайламадылар. Мин инде сайлагачтан минем мәрхүм укытучым бик күп минем белән шөгыльләнде. Мин хәтта беренче, икенче урыннар олимпиадалар, республиканский олимпиадалар татар теле буенча беренче урыннар алдым. Шигырьләр дә яза идем татар телендә. Шуңа ул миңа ярдәм иткәндер. Но барыбер Казанга күченгәчтен минем иң беренче шул языковой барьер, иң зур проблемам булды. Мин бик күп көч бирдем аңа, потому что мин главы әйтә, алай сөйләшергә ярамый, алай җырларга ярамый. Дөрес авазларны әйтмисең, ул мине инде бик күп көч кертте ул дип әйтер идем. Һәм дә инде без общежитиедә яшәгәндә әле бер кызык случай сөйлим әле сезгә. Мин главы белән бит әле сразу танышмадык. Минем белән Ирик Беккинин, журналист Ирик Беккинин алып килде Казанга. Университет культурага бардык. Әле утырганбыз инде, бетенебез килдек. Татарстанның халык артисты Венера Ганиева, аның мастер-класс инде. Бәлки университет культурага керерсең укырга ди инде. Әле мин күбәләкне җырладым да, мин җырлагачтан инде ул миңа әйтте: "А вы сейчас на каком языке спели?" ди. Венера хатынлы әйтәме? Мин инде шуннан соң аңладым, что минем татар теле түгел икән. Вот шул. И мин главы белән танышкачтан, ул инде җайлап кына, нитеп кенә, майлап кына дип әйттем инде. И соңыннан ничә кеше үзенең вокал мәктәбенә мине чакырды институтта, мин бармадым. Aşk ülemden korkusan
nazlı neşke bil jılıyı bir dilim ekmek dip anda nazlı neşke bil jılıyı Gözgeden yemsiz karanlığı İdüründe jil jalayı Jil haber ol aş ülemnen Kurkusundan il jalayı Jil haber ol aş ülemnen Kurkusundan il jalayı Альбина, менә хәзерге тормышыңа кайткандаймы, син бит инде 10 елдан артык кияүдә. Бик матур чын татар егетен, актаныш егетен үзеңә гашык иткәнсең. Ничек таныштыгыз? Без аның белән общежитиедә таныштык. При необычных обстоятельствах дип әйтим иде, но насилием, а то мине әрләр соңыннан. Өйгә кайткач, шул. Шуңа күрә, ну, Аллага шөкер, безнең ике бала бар, Әминә белән Әскәр. Мин аның әти-әниләрен бик якын итәм, хөрмәт итәм. Ул Актаныш районыннан, Илчебай авылыннан. Бик әйбәт кеше, ул минем укытучы. Экология, биология, валиология укыта. Безнең КФУ университетында инде беләсез, федераль университеттан, Мин аны бик яратам. Ул минем өчен бик якын кеше, бик яхшы, тәртипле кеше. Менә мин теге сезнең гаиләдә кунак булган кеше бит инде, һәм беләм, сезнең балалар да татарча сөйләшә, татар мөхитендә үсә. Монда Альфия апа бик кызыклы бер, ты не поверишь дигәндәй. Менә Айзатка әйтәм, ник соң син балалар белән татарча сөйләшмисең? Ул миңа әйтә, син беләсеңме, инде миңа авыр булды. Казанга күченгәч, ул инде 17, мин 18 яшымда килдем, ул 17 яшында. Минем белән ди русча сөйләшәләр, ә мин җавапны русча бирә алмыйм. Чөнки аларның иләрендә гел татарча гына сөйләштеләр. Безнең әти имам, әни алар инде бөтенесе намазда, бик матур татарча алар әдәбият телендә сөйләшә. Ә минем башка проблема. Мин мәсәлән Казанга килгәчтен минем рус телем әйбәт булды, ә татар теле начар. И ул әйтә, я вот не хочу, чтобы у моих детей были такие проблемы, ди. Чтобы русча белсеннәр, ди. Ә мин мәсәлән наоборот. И безнең инде бик теге современный телдә әйтәләр бит лайфхак. Балаларны авылга җибәрәбез дә, әти-әнигә әйтәм, әйтәм, әни, пожалуйста, балалар белән татарча сөйләшегез инде. И Әминә берәр нәрсә урысча әйткәндә, мы тебя не понимаем, ди. Безнең белән татарча сөйләш ди инде. И ирәнде. Менә авылда ирәнде Әминә. Шулай дип әйтер идем. Бу инде Айзатның әти-әнисенең бик матур татарча сөйләшә. Авылда 3 ай яшәсә, прямо идеально. Менә сине Айзатның әти-әнисе иң беренче ничек кабул итте? Менә кайтты инде берәйме, ни татар түгел, ни урыс түгел, сары башлы бер кыз. Ничек каршы алдылар сине? Менә безнең синең белән бар бит инде бер клип, урыс кызы урыс түгел, әмма менә нәкъ шулай. Нәкъ шулай дип әйтер идем, беләсеңме? Әти-әни алар бик яхшы кешеләр. Алар мине бик яхшы каршы алдылар. Иң беренче алар Казанга килделәр. Мин инде стелләр әзерләдем. Алар мине яраттылар. Беләсеңме, нәрсә өчен яраттылар? Теге, син кызым, илән, милләткә карамыйча, урысы да бик әйбәт, главный татарча белсен. Менә татарча алар ишеттеләр, мин татарча сөйләшәм. Алар миңа сразу гашык булдылар. Урысманда, украинканмы, уже не важно. Даже менә шунда урыс утырган булса, но татарча сөйләшсә, менә алар өчен ул мөһим. Вот, шуңа күрә мин татарча, әни баштан әйтмәдем инде, теге матур итеп татарча сөйләштем. Алар инде шаккаттылар. Менә син хәзер шул җырыңнан юлларны әйттең, әйме, иҗатка кайтып, нәкъ менә шушы җыр турында сорамакчы идем.
Менә тутарка җыры, ул сине киң катлам халыкка таныткан җыр. Ул шундый бер хит булды әйме? Ни өчен тутарка? Нәрсә дигән сүз ул тутарка? Каян килеп чыкты? Беләсеңме, Альфия апа, ул бит инде кызык-мызык сүз генә. Аны бит инде общежитиедә танышкан чакта, минем инде дустым Рөстәм бар инде, беләсең, Мөслимнән, Гөлнур Чистайдан таныша башладык. Таныша башладык фойеда. Альбина, син кем? Мин Рөстәм, мин татар, мин Мөслимнән, мин Гөлнур, мин Мишәл, мин Чистайдан дип инде. Миңа чират җиткәчтен, куркузда да инде. Минем шундый горурланып әйтәсе килде. Мин татарка дип, минем тутарка килеп чыкты. Ул инде бик күптән булган әйбер, 17 ел элек микән инде. И шуннан соң, тутарка пошла диләр, тутарка пошла. Бу сиңа кушамат булып Кушамат булды, И 3 ел элек кенә мин җыр яздым. Мен төнлә яздым, музыкасын да яздым. Я тутарка, тударак, сюдарак, это я вас уверяю, чын татарка буларак. Деньгалар, счастьелар, һәм тулы карманнар, это я вам все желаю, чын татарка буларак. Һәм инде безнең тапшыруда соңгы сорау, ул шундый традицион сорау. Безнең татар милләтенә, татар халкына нинди мөрәҗәгать ясар идең, нинди теләкләр теләр идең? Беренчедән инде минем теләкләрем шундый, үземнең җырым бар инде, теләкләрем сезгә дип атала. Теләкләрем минем сезгә, сау сәламәт булыгыз, матур булсын эшләрегез, якты булсын юлыгыз, кояшлы булсын күгебез, ямьле булсын көнегез, тыеп шатлык мизгелләрен, җырлап торсын күңлегез. Афәрин. Қазақстанның танылган әдиби Абай Кунанбаев заманында милләттәшләрен татарлардан үрнәк алырга чакырып булай дигән. Менә мин татарларга карыйм. Алар бит авырлыкка да чыдый, солдат хезмәтенә дә түзә, дин дә тоталар, менә дигән итеп эшлиләр дә, матур итеп ялда итә беләләр. Шулардан өйрәник. Алга таба да башкаларга иярмичә, үзебез башкаларга үрнәк булып яшәргә язсын дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исәнлектә күрешик.